Нәк 13 ел элек, салкын кышның 20 гыйнварында, 15 минут ким 12-дә, төшке вакытта күкрәгемә иң кадерле булган кызымны кочтым, дип башлана безнең тапшыруга килгән котлау хаты. Бүген үзенең 13 яшьлек матур туган көнен Ханбикова Ксения Рафаэлевна каршылый. Аны бу матур бәйрәме белән әтисе Рафаэль Тәфикович, әнисе Гөлназ Рөстәмовна, абысы Артур, энесе Амирчик, ике әбисе Асия Шамильевна һәм Гүзәл Мияссәровна котлыйлар. Балабыз безнең бик көтеп алынган икенче җан җимешебез булып дөньяга туды. Бу чак бездән дә бәхетлерәк кеше дөньяда да булмагандыр төсле. Абысының койрыгы булып, барыбызга да тик бәхет кенә китереп үсте ул. Кызыбыз бик аралашучан, аның дуслары да бихисап. Ксениябыз кечкенәдән үк бар эшне дә үзе булдырырга тырышты. Бер җирдә утыра белмәгән балабыз гел нидер яңалыкка, нидер белергә омтыла. Мәктәптә дә ул бик тырышып укый. Төрле чараларда, олимпиадаларда катнашып, грамоталар ала. Өйдә ул минем әнисенең беренче ярдәмчесе, ә инде Амирчиге өчен мине дә алмаштыра алган әйбәтләп караучысы да. Яраткан апасы да булып тора. Без кызым белән бик әйбәт дуслар, бер-беребезне аңлый алган сердәшчеләр дә. Оныклар арасыннан да ул ике яклап бик кадерле. Гүзәл әбисенең беренче оныгы, ә инде Асия әбисенең бар оныклары арасыннан да бердән-бер кыз онок. Әбисе аңа минем принцессам дип кенә эндәшә. Алар икәү бер-берсен нык яраталар. Мин әнисе белән бүлешә алмаган серләрне дә ул әбисенә сөйли. Гомумән алганда, Ксениябыз язмышыбыз бүләге, тормышыбыз шәшәге. Балакайыбыз, шын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Көннән-көн улыгайып, матурая гына барасың. Без сиңа карап сокланабыз да, шатланабыз да. Киләчәктә дә куянчыгыбыз шундый ук акыллы, тәүфыйклы булып кал. Укуыңда уңышлар, ышанычлы очар канатларың сынмасын. Янәшәңдә һәр вакыт исән имин әти, әниләрең, якыннарың булсын. Күңел төшенкелеге сине тормышыңда биләп алмасын. Гомерең буена җитәрлек саулыгың, бәхетең булсын. Без сине барыбызда бик нык яратабыз, балам. Алтын алмам, күзебез нурына, 13 яшь тулды бүген. Һәр вакытта баш очыңда тик зәңгәр булсын күгең. Балачак елларың уза, яшь үсмергә әйләндең. Дөньяның иң матур чагы мизгеленә бәйләндең. Кояшыбыз, бәхетле бул, күрми яшә кайгылар. Урап алмасын шейде сине сары сагышлар. Шишмәдәй шыңлый тавышың, карашың нурлар шәшә. Бар сөйләгән сүзең, эшең безгә бәхет өләшә. Алтын төмәм, җаныбызның былбылы син, тургайы. Киләчәктә өметләрне балабыз акла әле. Ксения, 13 яшь тулы көнең белән сине кайнар котлыйбыз һәм якыннарың юллаган музыкаль бүләкне синең өчен яңгыратабыз.
бәхетле әтиәни, кызыкайым сине барга. Фәрештәләр кунар җәйсен, син чыгасы юлларга. Дөрес балам, бәхетле бул, телим якты гомерне. Кызым, кызыкайым минем, сине безгә бик кадерле. Дөрес балам, бәхетле бул, телим якты гомерне. Кызым, кызыкайым минем, сине безгә бик кадерле. Кызым, кызыкайым минем, сине безгә бик кадерле. Сине безгә бик кадерле. Ксения Рафаиловна Ханбикованы 13 яшьлек матур туган көне белән безнең тапшыру аркылы Хөснетдиновлар гаиләсе, яраткан апасы Фәридә, абыйсы Рамил, апасы Лилия һәм Булатик, апасы Альбина, абыйсы Ренат һәм Усманчик котлылар. Куянчыгыбыз, әле кайчан гына кичкелдек кенә сабый бала идең, ә бүген инде сылу, зифа булган, уңган, җитди, җиткән кыз үзең алтын алмабыз. Ксюшабыз, сине туган көнең белән котлыйбыз. Сәламәтлек, озын гомер, куйган максатларыңа ирешеп, укуыңда тырышып, бәхетле, кояш кебек балкып, уңышларга ирешеп яшәсәң иде. Ксениябыз безнең кичкенәдән үк туганлыкны белеп, хөрмәт, игелек күрсәтеп яшәүче кояшыбыз. Ул олыны олы, кешене кеше итеп күреп, бик матур үсеп килә. Аңа әле 13 яшь кенә булуына карамастан, ул олы кызларча үз-үзен тота. Гаиләдә ул әнисенең төп булышчысы. Кичкенәдән үк төрле эшләргә өйрәнеп үсте. Без аңа карап горурланабыз. Без бик сине яратабыз. Һәр вакыт үзебездә кунакка китеп калабыз. Әкрен генә басып, горур атлап, үрлисең яшүсмер юлыңа. Ясың Раббым, бирче бары бәхет, сыкланырлык нәни кулыңа. Киләсең дә, кояш чыккан төсле, тирә-юньгә җылы сибәсең. Күңелебезгә яшәү өчен дәртне, шатлыкларны безгә бирәсең. Сизмәссең дә, балачагың үтәр, бик тиз ара үсеп җитәрсең. Үз алдыңа яши башлап инде, туган өеңнән дә китәрсең. Ләкин балакаем, онытмашы, туганнарың синең барлыгын, якыннарсыз бу дөньяда яшәгән кешеләргә дөнья тарлыгын. Бүген менә туган көнең, елмай тәүге нәни елыңа. Шушы көндә иң җылы теләкләр үрелеп ятсын тормыш юлыңа. Кайчан гына туган идең әле, бар тынлыкны елап таратып, хәзер инде чабасың тормышны үз хыялларыңа каратып. Елмаюың кояш сыман, хәтта сыры көннәрне яктыртасың көлүең белән, битараф калдырыр кемнәрне. Котлыйбыз туган көнең белән, яңа ачышларны каршы ал. Телибез бары изгелекләр, һәр чак шундый кояш булып кал. Кадерле Ксюша, Хөснетдиновлар гаиләсе, Фәридә апаң, бала аныклары белән бу матур кышкы көнне синең бәйрәмеңне бизәр өчен бүләккә матур җырда юллаганнар. Рәхәтләнеп тыңла һәм киләчәктә бары бәхетле бул. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
ел киләдә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда тели изге матур теләкләр, кабул булсын, чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.